Матур булса да тұрған жер, сағындыра туған жер. Шермешен районының 12 йортлы Қызыл Шишма ауылында туып өскен yoqtaşlar да туған жерні ұнытмай. Ел сайын жайын ауылларына қойта, Шишма бойында Құр'ан ашы уздыра. Бұйылғы бәйрәмнің ең көркем мезгіллері Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Bundan 95 yıl elek, 30 imen avulundan birnişe gaile Selçi yılgası boylap, orman boyundagı şişmeler başlangan orunga köçenip yurtlar sala. Tabiatning iskitkeç matur uruna bu. Әкияттәге сыман, кызыл ташлар арасыннан шылтырап йөгерек шишмәләр ага. Тирә-юнне чәчәкле, җиләкле, хозур урман чылгап алган. Минхаҗевлар гаиләсе кайткан барлык авылдашларын самавырлар куеп, шифалы үләннәрдән җиләкле чәй эчертте, үзләре пешергән тәмтемнан авыз иттерде. Төрле җирләрдә йөргәндә, төрле җирләрдә яшьчакта күп җирләрдә йөргә туры килде. Салкын якларда да бик авылыбызны бик сагынайым, бик нык сагындык. Мен лайыклы ялга чыккач, Аллаһ Тәгаләдән бакыт җитеп, шундый авылга кайтып торырга безгә мөмкинчелек булды. Мәйданга авылның яшәешен көн күрешен чагылдырган әйберләрне тизеп куйганнар. Барысы да күз карасыдай кадерле. Ат арбасы тәгәрмәченнән алып, керосин лампасына кадәр бар. Безнең авылыбызда сакланып калган иске материаллардан музей сыман бүлек урнаштырдык. Бик матур килеп чыкты, субханалла. Бөтен авылдашларыбыз карап, сыкланып, китсеннәр дип тырышып эшләдек. Күрешеп кочаклашу, эшкерсез аралашу шатлыгыннан мәйдан балкып гөрләп торды. Бу Кызыл Чишмә авылында җырлы, моңлы, эшкә сөючән халык яши. Һәрбер субботниклар булсынмы, бүтән төрле мероприятиялар булсын, без алар белән һәр вакытта да бергә эшләдек. Авылларда мәктәпләрне, фельдшерский, акушерский пунктларны ничек булсак саклап калу, ул безнең президентыбызның да бурычы, ул безнең җитәкчеләребезнең дә бурычы, һәм без шулай итәргә тырышабыз да. Әйтәләр менә нәрсә кирәгендә ул кичкенә авылларда шундый әйберләр. Буш тора бит инде ул, юк, буш тормый. Кичкенәме ул, зурмы ул, анда бөтен җирдә кеше яши, алар һәрберсе менә шундый хөрмәткә һәм ниндидер әйберләргә лаеклы. Кайчандыр гөрләп торган 75 йортлы авылда хәзер санаулы гына кешеләр яши. Безгә сугыш баралары булды улым, ачлык каты эләкте. Безгә бит акча бирмәделәр. Без аны кичерткән белән үстек. Киләчәгедә яхшы булсын улым. Ачлык ачылары килмәсен, дөньялар тыныч булсын, кырларда мул булсын дигән. Иң матур газиз туган авылыбыз. Без монда тудык, монда үстек. Шул Кызыл Чишмәдә вакытында 70, 72, 75 хуҗалык иде без үскәндә. Туган авылга җыелып инде. Безгә кайталар да бөтен без монда киләбез, әтиләр, әниләрнең каберлекләрен карап, чистартып, буяп торабыз. Безнең өчен Кызыл Чишмә иң изге, иң матур җир. Безнең авылда теге ят кешеләр юк, бөтенебез бер туган кебек инде. Сагынып кайтабыз. Bizim yaşa boyunca Aksubayaklarından, Yanayburay'dan ve avulun tabiatı küngülge dert biri. Şul avullarda yaşap, şu avulda kilip yaşap, hikayeler yazırga, şiirler yazırga, Хыдай Тәгалә язгандарында. Кызыл Шишмә кияүе Рафик Әхмәтов тумышы белән эшистә ягыннан бәйрәмгә сәлгеләр күргәзмәсе белән кайткан. Халкым сөлгесе, күңелем кызгысы дигән бүләк ясыйсым килде авыл халкына. Һәм менә 8 метрга 5 метр ярым менә шундый каркаслар ясап, аларга 300 сөлге илдек. Ул 300 сөлгене мин Чистай халкыннан җыйдым. Кызыл Чишмә авылына кайттым, алып кайттым. Кызыл Чишмә авылында танышсын, күрсен. Безнең татар халкының шундый уңган халык булуын белгертсен өчен. Hayya gala salak. Hayya gala falak. Кызыл Шишмә халкы бер йодрыкка берләшеп, бердәм яши. Бер эш кузатсалар, дәррәү килеп өмә ясыйлар. Берничә ел элек Казанда яшәүче эшмәкәр Илгиз Мөхәммәтов мәчет салу өчен бура кайтарткан. Мәчетне өмә ясап салганнар. Бергәләшеп өйлә намазын укыдылар. Кызыл Шишмә шишмәләр иле нефтчеләр, авылдашлары ярдәме белән аларны зикләндергәннәр.
Ең зур чишмәләр инде безнең 2, кечкенә чишмәләр дә күп. Буса Закир бабай чишмәсе дип исем бирелде. Бу башта Закир бабайлар тора, аның балалары карап тора. Самоварны Генетов әнәс ясап кайтарды. Калган эшләрне күмәк эме белән ясалды. Кызыл чишмә менә шуннан башлана. Ни өчен аңа Кызыл чишмә дигән исем биргәннәр? Чөнки ул кызыл ташлар арасыннан ургып чыга. Аның суы шуның эчендә бик тәмле ди авыл халкы. Кызыл чишмәдә авыл көнен чират буенча ел сайын бер гаилә уздыра. Быелгысын Сейфуллин Нәбиулла аганың 5 баласы Әгъдәс, Розалия, Хафиз, Илхат, Әлфия үз кешеләре белән оештырган. Барысы да Түбән Камада яши. Розалия Сейфуллина Гызатуллина мәгаллимә, филология фәннәре кандидаты. Туган авылына багышлап китап язган. Очрашуда аны да тәкъдим иттеләр. Бу минем әтием Нәбиулла улы Генетулланың эшен дәвам итеп булды. Чөнки ул вакыты булган сайын дәфтәр битләренә үзенең истәлекләрен язып бара иде. Икенчедән үзем безнең авыл халкы турында шундый матур китап бастырып, аларны тарихта калдырасым килде. Шәхсән бу китапта авыл халкы турында, аның үткәне турында, аның нигезләре турында, безнең иң яратып яшәгән интернат тормышыбыз турында. Аннан соң инде бик шагын урыны бар, безнең улы кешеләрнең яшь буыннарга әйткән теләкләре дә. Бик күп халык җыела, 200-250 халык та җыела. Менә шушы стел артында гына безнең инде шул почти шулай 250 халык ашатыла эшертелә. Идегалар кыла, халык терлеклардан кайталар, Сибирдән дә кайталар, Батмосковьядан, Магнитогорск ягыннан, Самар өлкәсеннән бик күп халык кайта. Без бик күп эшләр эшлибез. Зиратыбызны чистартабыз, эмәләр җыеп, кыймаларны тотабыз. Әле зиратыбызны зурайттык без. Менә бу безнең җыелу безгә иман нуры өсти. Безнең монда зиратыбыз рядом тора. Безнең әтиләр, әниләр шуннан без аларга да кылабыз, алар безгә карап утырып үзләренең дәваларын кылалардыр инде. Безгә менә шунысы ингибаты инде. Безнең балалар безнең өчен исләрне төшерәләр. Бөтенесе дә монда безнең алдан чыккан безнең әти-әниләр генә түгел. Монда менә бөтен халыкның да туганнары шунда яталар. Ана без шуның içində инде алар да шатланалар. Без дә шул. Авыл көне Кызыл чишмә буендагы яланда 300 кешелек зур Коръән ашы белән тәмамланды. Бакыйлыкка күчкән авылдашлары рухына дуа кылдылар. Кызыл чишмәдәге якты күркәм очрашулар киләчәктә дә насыйп булсын. Фанис Мөхәммәтов, Ирек Хәмидуллин, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.